Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Шәршәмбе яңалыклары белән сезне мин Алина Хисматуллина таныштырырмын. Хәерле кич. Агач йортлар куркыныч астында махсус янгын кисәтү җайланмаларын кемнәргә куя башладылар. Сулыкларда боз эресә дә балыкчылар саны кимеми. МЧС хезмәткәрләре бозга рейд белән чыкты. Сабантуй гүзәле бәйгесенә старт бирелде. Катнашырга теләүче кызлар нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Соңгы арада шәһәрдә һәм Тукай районындагы шәхси секторларда янгыннар ешайды. Айруча агач йортларга ут каба. Күпбалалы гаиләләрне һәм карт кешеләрне бәладән саклап калу өчен гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре аларның өйләренә махсус янгын кисәтү җайланмалары куя башладылар. Бу хакта алдагы материалда. Добрый день. Разрешите? Пожар инспекции. Янгын кисәтү җайланмаларын урнаштыру узган ел башланган иде. Быел датчикларны бөтен Россия ирекле янгын җәмгыяте биргән. Өлкәннәр мондый бүләккә гаять шат. 2 мәртәбә шут янмадык. Ярый берсен бунышкым күрде, берсен бабай күрде. Менә, әгәр дә алар булмаса, мин уже йоклаганым, бу тартырга чыкканда күргәндә тизрәк нитте, отключать итте тоже бывший электрик ул. Янгын куркынычы чыгуга җайланма тавыш бирә башлый. Аны ишетми калу мөмкин түгел. Датчикны кухняга гына түгел, башка бүлмәләргә дә куялар. Гөлназ Сафина инде алар эшчәү. Махсус җайланмаларны кемгә куярга икәнне гадәттән тыш хәлләр һәм социаль яклау хезмәткәрләре хәл итә. Бу эш ел буе дәвам итәчәк. Күп балалы гаиләләргә һәм өлкән яшьтәгеләргә датчиклар бушка урнаштырыла. Рим Әхмәтова, Елена Камалова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Коткаручылар әйтүенчә, яз көне балык тоту иң куркыныч шөгыльләрнең берсе. Мондый вакытта су астына китүең дә ихтимал. Кама елгасында боз тору сәбәпле балык тотучылар да юк түгел. МЧС хезмәткәрләре белән берлектә безнең төркемебез дә Камага юл тотты. Без калынлыгы көннән-көн кими бара. Әгәр берничә атна элек боз тәүлегенә 2-3 см гына кимесә, хәзер исә ул 10 сантиметрга азая. Бурили лед, толщина льда была где-то около метра. Через 2 дня, вот вчера, то есть мы уже измерили лед, толщина льда уже была от 40 до 55 сантиметров. То есть за 2 дня, грубо говоря, где-то около 50 сантиметров льда уже ушло. Лед уже становится рыхлым, и как бы даже толщина, такая приличная толщина не гарантирует безопасности. Потому что вот можно наблюдать трещины. Вот. То есть ледовое поле может сколоться на крупные льдины. Балыкчылар коткару жилетларсыз һәм ярдан ерак китеп балык тота. Күп вакытта ялгыз гына. Коткаручылар кисәткәндә алар әйткәлешергә тотына. Я уже 40 лет рыбачу, ну и что, я знаю, когда чего. Те рыбаки, которые тонули, проваливались, они тоже не первый день на лед вышли. Көннең салкын булуына карамастан балыкчылар шактый күп күренә. Алар янында тотылган балык белән бергә спиртлы эчемлек шешәләре дә ята. Как рыбачиться? МЧС хезмәткәрләреннән балыкчылар кисәтү генә ала. Әгәр рейдка полиция чыкса, чалуларны түләүле җәза көтә. 7 сантиметрдан да ким булган бозга чыгучыларга штраф каралган. Киләсе көннәр җылы торса, тиздән елгалар боздан бөтенләй арыначак. Язгы бозга чыгу алдыннан МЧС хезмәткәрләре үзең белән бау, коткару жилеты, телефон алырга киңәш итә. Елгага ялгыз бармауыгыз һәм китәр алдыннан туганнарыгызга әйтеп китүегез хәерле. Мәрьям Файрушина, Ксения Антонова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Тукай районы язгы чәчү эшләренә кереште. Бу көнгә Камагра фирмасы беренчеләрдән булып 80 гектар мәйданда минераль ашламалар керткән. Барлык техникада чәчү компаниясына әзер. Мәсәлән, Чаллы Яшелчәсе плюс хуҗалыгы кырларында язгы чәчүдә 5 чәчке, 12 тырма, 5 культиватор һәм туфракны өстән эшкәртә торган 2 агрегат эшләячәк. Тукай районы предприятиеләре һәм фермер хуҗалыклары язгы чәчүгә тулысынча диярлек әзер дип хәбәр итә авыл хуҗалыгы идарәсе. Чаллыга пианист, виртуоз Денис Мацуев һәм аның коллегалары килде. Очрашу Гестагы сәнгать мәктәбендә булды. Мәшһүр музыкантлар Чаллы балаларына баян, саксофон, фортепиано буенча мастер-класслар уздырдылар. Мондый чара безнең шәһәрдә беренче тапкыр үтте. Бушлай дәресләрдән тыш 4 яшь музыкантка Денис Мацуев стипендиясе дә бирелде. Бу новые имена фонда проекта. Мне настолько приятно, что Набережные Челны дали такой результат. Мы в Казани каждый год делаем, у меня фестиваль там Денис Мацуев у друзей.
у Саши Сладковского с потрясающим оркестром Татарстана. Мы будем делать в Альметьевске осенью. Ну вот набережные Челны — это первая проба пера и такой успех сразу. Собантı güzel 2018 beygisi ilan etildi. Katnaşırga tileuşilere bugünden yazılı olalar. Elektron adresini ekranlarda көресіз. Kızlarının yaşı 18'den 25'ke kadar tatar tilin kamil bölü tüp şartlarının birisi. Beygide şalı oku yurtlarında bilim aluşum, ya предприятие uyuşmalarda işlevuşu kızlar katnaşı ala. Saylabalı turu 26 aprelde bulaşaq. Bu yıl Sabantı güzeli beygisine 25 yıl tula. Şu vakit içinde konkursta 1000'den artık kız katnaşkan. Şolada Stroy Expo Tataristan 2018 bütün Россия mahsuslaştırılgan күргәзмә açıldı. Onda Tataristan предприятие uyuşmaları vekilleri tüzülüş hem dizayn industriyası innovatsiyaları bilen tanışa alalar. Күргәзмәдә хезмәт күрсәтү өлкәсендәге уңышлы тәҗрибә үрнәкләре дә бар. Строй Экспо Татарстан 2018 күргәзмәсендә 20 предприятие оешма катнаша. Алар Татарстан Свердлов өлкәсе Мәскәүдән. Биредә төзелеш һәм дизайн индустриясе базарының төп юнәлешләре белән танышырга, бизнес-партнерлар, коллегалар белән очрашырга һәм эшлекле элемтәләр урнаштырырга, отышлы килешүләр төзергә мөмкин. Впервые в рамках нее организован конкурс дизайнеров интерьера на приз выставочного центра «Экспокама». И финалисты этого конкурса размещают здесь свои работы. Ну, то есть каждый может посмотреть, жители города, как могла бы выглядеть их квартира. Мәскәү җылылык компаниясе күргәзмәгә 30-га якын топ бренд куйган. Алар клиентларга бинада уңай климат ясау өчен җиһазлар тәкъдим итәләр. На выставке представлены чугунные РЭД-радиаторы, современные чугунные радиаторы, которые мы сами производим в городе Егорьевск Московской области. На производственной площадке более 1200 квадратных метров. Там же производим дизайн-радиаторы и полотенцесушители. Экспокама күргәзмә үзәгенә килүчеләр тармак компаниялар үткәрә торган мастер-классларда һәм презентацияларда катнаша алалар. Мисалга, сыйык обой салап караган. Күргәзмә 11 апрельдән 13-нә кадәр эшли. Рим Мәхмәтова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Хәзер рекламалы мәгълүмат Шолода кабат бөтен Россия ярминкәсе, аны Удмуртия күргәзмә үзәге оештыра. Бу ярминкәнең даны илнең 19 шәһәренә таралган. Андагы товарларның безнең хәбәрчеләребез күреп кайтты. Алар бездә 8-нче тапкыр һәм һәр килүләрендә гаҗәпкә калдыралар. Бу юлы бөтен Россия ярминкәсендә илнең 30 төбәгеннән 100 предприятие катнаша. Электән таныш Абхазия сырлары, Ерак Көнчыгыш балыклары, ит эшләнмәләре белән бергә яңа әйберләр дә бар. Мәсәлән, Сочидан 1-нче тапкыр аш тәмләткечләр. Здесь есть зеленый перец, там кундари, там есть укроп, кинза, орехи, все по рецепту. Шәй янына төрек тәм-томнары, мичкәле бал, кулдан ясалган мармелад һәм Кавказдан хуш исле яхшы шәйләр. Все, что хочешь, можешь приобрести, то, что в наших магазинах нет. Это замечательная выставка. Много чего купили, очень хорошо организованная ярмарка. Каждый раз приходим сюда со всей семьей, покупаем. Күргәзмәдә ирләр һәм хатын-кызлар өчен сезонлы киемнәр дә тәкъдим ителә. Балалар гардеробын Казанда тегелгән киемнәр белән төрләндерергә мөмкин. Используем очень высококачественные полотна турецких производителей, итальянских производителей, российских производителей. Отслеживаем, чтобы одежда очень хорошо сидела на детках. Сатып алучылар көнкүреш техникасы һәм башка бүләкләрдә аталалар. Алар 15 апрельдә уйнатылачак. Чаллы халкын һәм кунакларны бик күп төрле товарлар һәм якты тәэсирләр көтә. Ярминкә 12 апрельдән 15-нә кадәр Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда эшли. Вершаллы проспекты 32-нче комплекс янәшәсендә. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. За выгодными ценами в Вессан. Груши конференц 1 килограмм 109 рублей. Сыр российский 50%, голландский 45%, 1 килограмм 219,90. Акция действует с 10 по 16 апреля в гипермаркете Эссон. Действительно выгодно. Эссон.